Ябык футбол манежы төзелеше зәйлеләр игътибарында 27 июльдә Республика спорт министры урынбасары Алмаз Миннегулов әлеге төзелеш барышы белән танышты. Аны район башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галиев озатып йөрде. Мондый футбол манежы узган ел Яшел Үзәндә сафка баскан иде. Футбол майданчыгы 40-20 размерлы майданчык белән төзелә. Монда ике балаларга каралган ике раздевалка. Беренчедән инде бу манеж безнең ел давында футбол белән шөгыльләнү өчен төзелә, чөнки шул ачык футбол майданчыклар алар җәйге вакытта гына футбол белән шөгыльләнергә булга. Зәйлиләр ябык футбол манежы турында күптән хыялланды. Ул ел әйләнәсе футбол белән шөгыльләнү өчен менә дигән корылма булачак. Манеж эчендә хәзергә төзелеш материаллар ята, тиздән ул тент белән ябылачак, бетон идәннәре ясалма яшел чирем белән капланачак. Шул рәвешле биниһая зур корылма ел әйләнә туп тибүчеләргә ишекләрен ачачак. Административно-бытовой корпус. Административ бинада душ, директор һәм тренерлар өчен бүлмәләр, медицина ярдәме күрсәтү кабинеты булачак, ди Динар Рәфиков. Тиздән футбол манежы файдалануга тапшырылачак. Зәйдә футбол спорты традицияләре көчле, аның саклануына өмет ышаныч бар. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.